Selam сиңа дустым. Ниһаят урамда яз. Яз көне күңел һәр вакытта да ниндидер матурлыкка, үзгәрешләргә омтыла. Яшүсмерлек исә гомумән үзгәрешләр чоры. Безнең максат исә аларга бераз булса да ярдәм итү. Әйдәгез тизрәк бүгенге кунагыбыз янына чыгыйк. Кадерле тамашачылар, бездә бүген кунакта Ләйсән. Ул безнең 11-нче сыйныфта укый. Ләйсән, үзең турында сөйләп китәле бер-ике сүз. Ярый. Бу елны инде минем егы бирәсем бар. Һәм мин бию белән шөгыльләнәм, музыка белән һәм актив рәвештә алып барам. Әле аңлавымча син сәләттә дә бик актив, сәләттә дә сине бик яхшы беләләр дип беләм. Әйе, мин сәләттә дә бик актив катнашучы булам. Бу елны Сәврух ел премиясендә катнашып карадым. Ничек соң сиңа? Миңа бик ошый, чөнки бу сәләт безне балаларны төрле яктан ача. О, безнең Лилиябез, привет! Сәлам сине бүгенге тапшыруыбызда күрүемә мин бик шатмын. Бу безнең стилистыбыз Лилия. Ул бүген синнән конфетка ясый. Ләйсән, сиңа пусть тимәсен, бар җирендә килгән, бик нәфис фигуралы. Шулай бит, Рәмзия? Бик тә. Рәхмәт бит. Һәм минем сиңа бер сорау биреп китәсем килә. Син көндәлек тормышта нинди киемнәргә өстенлек бирәсең? Көндәлек тормышта мин әлбәттә гади итеп киенәм. Ул инде футболка, джинсылар. Ләкин менә 11-нче сыйныфта укысам да, күпләр мине бала итеп кабул итәләр. Шуңа күрә минем зуррак күренәсем килә. Нәфис, хатын-кыз образлар табалар без микән? Әлбәттә табабыз, Рәмзия. Булдырабыз. Бик җиңел. Ләйсән, һәм икенче сорауым сиңа, син язгы образлар телисеңме, әллә инде җәйге образлармы? Мин күбрәк җәйге образлар телим, чөнки бу елны мин абитуриент булам һәм университетка документларны тапшырганда минем матур итеп күренәсем килә. Әлбәттә, мин синең белән тулысынча килешәм, чөнки нәрсә генә әйтсәк тә, кием, тышкы кыяфәт ул бик мөһим роль уйный. Әйе. Кызлар, сез әзерме? Әзер! Беренче образыбыз көндәлек тормышта дуслар белән очрашырга, кино кафеларга йөрергә бик тә уңайлы. Ләйсәннең аягында хәзерге көндә бик тә актуаль булган бабуши аяк киеме. Безнең чүәккә бик тә охшаган. Икенче образда сарафан белән футболка. Аякка кеды, сандали кисәң дә берни үзгәрмичә. Күзлек, шляпа белән чын җәйге образ килеп чыга. Кулга рюкзак тотсак та шәп булачак. Һәм өченче образда без купшылыкка басым ясадык. Күлмәк, платформалы туфли, кечкенә сумка, менә дигән кызлар ярата торган нәфис образ. Привет, Лисан, меня зовут Рената, я очень рада тебя сегодня видеть. Мы сегодня будем с тобой учиться делать дневной, естественный, красивый макияж, который ты сможешь сделать сама себе, уже находясь дома, для того, чтобы подготовить себя для вечеринки, для фотостудии или пойти просто на прогулку с друзьями. Итак, с чего же начинается наш макияж? С очищения. Сегодня я буду использовать очищающую водичку от марки Bioderma. Она подходит для твоего типа кожи. Обязательно мы проходимся по массажным линиям нашей кожи для того, чтобы не повредить, да, не сделать нашу кожу более агрессивной. Далее я уже буду наносить базу от марки «Сияющая база», которая также будет подходить идеально для твоего типа кожи. Распределяю ее по массажным линиям.
Она будет выравнивать тон кожи, также будет скрывать и минимизировать визуально твои какие-то, так скажем, недостатки. Вообще у женщин нет недостатков. Вот. И при этом будет делать такой эффект свежести за счет своих светоотражающих частиц. Сияние сейчас очень модно, вот это вот сияние. Вот. Но сияние у нас будет очень деликатное, очень красивое. А может быть, у тебя есть ко мне вопросы? На самом деле, да, есть очень важные, как нам, подросткам, перекрывать наши прыщи. Подскажу, есть очень хороший консилер, можно использовать марку бюджетный бренд, который поможет нам перекрыть какие-то либо недостатки. Также и можно пройтись зону вокруг глаз и зону возле носика. Достаточно совсем капельку добавить локально на зону и вбивающими движениями мы уже начинаем перекрывать то, что нам не нравится. Можно делать пальчиком, я буду работать кисточкой. Так, я тебя припудрила, теперь буду наносить корректор, так скажем, скульптор, для того, чтобы сделать скуловую коррекцию лица. Обязательно прохожусь по скуловой косточке. Тоже не надо много, все должно быть воздушно, легко, естественно. Припудриваем, скульптурируем носик. Дальше я всегда рекомендую для девочкам использовать в своем макияже и вечернем, и дневном румяна, потому что румяна – это то средство, которое придает нам свежесть, которое нас молодит. Вот, поэтому обязательно используй в своем макияже румяшки. Тебе очень хорошо. Биг матурка син. Лисан, я закончила. Давай теперь оценим наш макияж, который у нас получился. Посмотри в зеркало, как тебе? Мне очень нравится. Действительно получился легкий, нежный, как раз который мне нужен был. Спасибо огромное. Мне было безумно приятно с тобой поработать. Буду ждать тебя в гости. Но если вдруг у тебя какие-то будут вопросы, я всегда на связи. Спасибо большое. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Без максатыбызга ирештек. Ләйсәннең теләген чынга ашырдык. Ә сезгә кайсы образ күбрәк ошады? Үз фикерегезне комментарийларда калдырыгыз. Ә син безнең тапшыруда катнашырга телисеңме? Экрандагы электрон адреска хат язып сал. Күрешкәнгә кадәр